Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Вассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгин. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин галя ни'мәтил иман. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин галя ни'мәтил ислам. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин галя ни'мәтил Куръан. Әлхәмдүлиллаһи җәгаләнә мин өммәти сәйдил мөрсәлин. Нәшкуруху галя ма хәдәнә сәбили әхли имани вәл якин. Ике дөньяның хуҗасы тәрбиясе булган, җир һәм күкләрне безне юктан бар кылган, безне төрле вазифалар белән вазифаландырган, безне пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләм өммәтеннән кылган Аллаһ субхана тәгаләгә бездән дан мактаулар һәм рисаләләребез булсын. Һәм инде аның хәбибе хак Рәсүле Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә күңелебез түреннән чыккан салават шәрифләребез, сәламнәребез барып җитсен. Әссәламу алейкум вә рәхмәтуллаһи бәрәкәтүһү, газиз мөмин дин кардәшләрем, сезгә һәммәләргә дә Аллаһ Тәгаләнең сәламе, рәхмәте, бәрәкәте булсын. Аллаһ Субхана Тәгалә барчаларыбызга да ике дөнья бәхетенә, ике дөнья нигъмәтенә, ике дөнья ризалыгына, җәннәтенә ирешергә насыйп әйләсен. Һәм дә бүгенге очрашуларыбыз Буа районы Татарстанның Бикмуразал мәчетендә хәерле мөбарәк булсын. Без инде бүген менә шушында Алла йорты, Алла каршында иң хөрмәтле урыннарның берсе Бикмураз авыл мәчете менә, әлхәмдулиллаһ. Бездә инде бүгенге көндә Алла йорты шушы биш вакыт намаз укыла йортында һәм дә инде җомгалар укыла. Бөтен менә шу җәмәгать намазлары бара, әлхәмдулиллаһ. Шул өчен инде без инде Алла йортын эшләтсәк, Алла теләсә, Алла Субхана Тәгалә безгә рәхмәт күзләре белән карар һәм дә инде үз рәхмәтен алып, ике дөнья бәхете бирер. Биш вакыт азан яңгырый, әлхәмдулиллаһ. Шуның өчен инде авылыбызда азан моңы, шушы ислам моңы, әлхәмдулиллаһ, таралып тора көн дә. Шуның өчен инде Аллаһ Субхана Тәгалә безнең авылга бәрәкәт бирә, сизеп торам. Газлары керде, юллары керде, чишмә сулары да килде, әлхәмдулиллаһ. Менә шуның өчен әйтмәклим инде, бөтен нәрсә авылның тормышы бик каты мул, бик каты бәрәкәтле, әлхәмдулиллаһ. Менә каждый йортта икешәр машина, КАМАЗлар да бар, ниләр дә бар. Без инде Буа шәһәренә бик якын торабыз. Шуның өчен инде мин күрәм монда Түркән алланың рәхмәтендә шушы Алла йорты эшләтүдә күрәм бөтен нәрсәне. Шуның өчен дә нәрсә әйтмәк телим, хәзер инде кереп менә Алла йортын карап чыгабыз, танышып чыгарбыз. Без монда инде биш вакыт киләбез, сәҗдә кылабыз Раббыбызга, шөкер итәбез. Һәр барабыз анда Алла теләсә, мәчетебезгә керәбез. Менә әлхәмдулиллаһ. Монда инде исапитларга стоянка ясап куйдык. Теге исапитларга бик җайлы. Киләсең дә куясың. Әй, сабит белән килүдә ансат кына инде безнең, әлхәмдулиллаһ. Монда инде мәчеттә бисмиллаһир рахманир рахим. Аллаһумма фтатли әбваба рахматик ва аншур галия хазар рахматик. Әлхәмдулиллаһ. Без инде Бик Мораз мәчетенә кердек, әлхәмдулиллаһ. Менә авылның мәчете. Ул безнең инде 93 елда салынган 1900. Һәм инде аның 30 еллыгын без билгеләп үттек 23 елда 2000дә. Һәм анага инде Габдусамад ахун дигән исемне бирдек. Чөнки бу ахун 20 яшеннән тотынып, шушы үлгәнчегә инде ул эшләгән бездә имам булып, мулла булып. Мин инде әби сүзләреннән генә беләм, әби минем абыстай, бик каты строгий мулла, бик тәртиби авылда ди, менә ул Теге ни кассаларда тоткан монда, мәдрәсәләрдә тоткан ул заманда, мөктәсиб булып та эшләгән бик күренекле шәхес инде ул. Шуның өчен мин әби сүзләреннән уйлап, теге әбигә хөрмәт йөзеннән шушы инде мулланы ничек тә мәйтәм тарихка кертеп калдырасы. Без инде тарих фәннәре докторы бар Буада, Рәшит Амишев дигән. Аның белән шушы хәбәрләшеп, шушы эшне күтәреп чыктык. Һәм инде быел аның китабы басылып чыкты хәзер. Видеофильм булыр, әле китап килеп җитмәгән. Аны инде Буа якташлыгы безгә Казандагы ярдәм итте бу эштә инде, спонсор ул безнең. Менә хәзер инде Алла теләсә, без аны нигә керттек инде. Бу Габдусамат ахун инде бик көчле шәхес булган. Анага даже Николай Второйдан да Шушы медальләр бирелгән. Менә патша заманында ул зур шәхес булган, бик каты. Шушы инде революция заманында да ул бик каты менә килгәч тә әле менә бик каты аны тоже төрмәләргә җапканнар. Аны мылтык та очистка биргән дигәләр, атканда да менә бик куркканнар, ниткәннәр, аннары ничектер чыгарганнар аны. Менә шул муллаларга ни чагында бик каты. Шулай итеп инде Аллага шөкер, бүгенге көндә мәчетебез эшләп тора. Шушында биш вакыт җәмәгать намазы укыла, әлхәмдүлиллаһ. Һәм дә инде җомгалар укылып тора шулай. 20 кешеләр була, 15 кешеләр шулай постоянно халык дингә тартыла инде безнең. Безнең әлхәмдүлиллаһ шушында курслар, укыту эшләре дә була, балалар белән дә, зурлар белән дә. Шушы гыйлем алабыз инде, мөгаллим сәни, Коръән укырга өйрәтәбез, әлхәмдулилла. Ифтарлар бара, менә шушында столовыйбыз да бар безнең, ашханәбез дә инде бунда. Менә шушында ифтарлар күп үтә. Дини бәйрәмнәр шулай, әлхәмдулилла, бүгенге көндә. Хәзер Алла йортына керәбез, Алла теләсә, карап чыгабыз аны. Вот, бисмиллахир-рахманир-рахим. Менә Алла йорты бу безнең, әлхәмдулилла. Менә бисмиллахир-рахманир-рахим. Әлхәмдулилла. Без инде былтыр 25 елда газ керттек. Әлхәмдулилла, менә шушы безнең фермер бар инде, ул ярдәм итте. Менә бик анага рәхмәтле, ул үлеп тә китте инде. Шулай очраштык та әйтәм, синең Алла ризалыгы өчен нәрсә бар? Аның бөтен нәрсәсе бар. Комбайннары, кырлары. Ә нәрсә кирәк дип әйтәм, безнең мәчеттә безнең газы юк. Күпме кирәк дип әйтәм, үзең беләсең, менә ул 200 мең садака китереп бирде, әлхәмдулилла. Без инде 25 елда шушы газ эшләрен җиңеп чыктык инде, менә котельныйны карап китербез. Анда хәтта инде без менә шушында гына электроотопление белән бу якта гына инде кыш чыгадыр идек. Действительно кыен буладыр, җомгага 20 кеше килә, сыеп булмый. Миңа да монда басырга кирәк бит инде, үзем салкынга кереп басадыр идем аптырагач. Мулла кеше алда булырга тиеш бит инде. Мөнбәребез дә монда менә шуның кебек. Без инде монда әлегә хәтле шушы көнгә хәтле инде шушы якта менә намазлар укып бардык. Кыш көннәрен, җәй көне инде тегендә керәдер идек. Хәр инде газ кергәч, әлхәмдулилла, без инде менә зур якка күчтек. Бик яхшы, хәр зур якка керәбез, Алла теләсә. Әлхәмдулилла, менә безнең инде монда менә монда бик күп кеше сыя. Безнең инде гаетләрдә кеше полный була, ике якта тулы була. Бик гаетләрдә зур халык дини киләләр. И безнең, әлхәмдулилла, күп эшләр, бөтен нәрсә эшләребез инде халыкның садакасына бара. Стройкалары, ниләре менә карап чыгарбыз әле анда. Хәер инде без шушы урынга җиттек. Нәрсә без инде халыкка кәфенне һәр бушлай бирә башладык. Һәм дә инде такталарын да менә хәзер күмгәндә бушлай бирәбез, садакадан. Җиңелрәк булсын дибез халыкка. Шушы кайгы хәсрәтле көннәрендә мәет күмүләр бик авыр бит инде ул менә. Шунда инде ярдәм итәбез Алла теләсә. Безне инде Аллаһ Тәгалә шушы урынга куйды, халыкка ярдәм итәр өчен. Шулай бит инде. Әлхәмдулилла. Менә шуның өчен инде менә хәзер безнең намаз вакытлары менә чыгып тора. Моны Дагестаннан кайтардык. Бик удобно, бик җайлы, космостан эшли. Әле менә бер сәгатькә күчте безнең ястү. Менә ул да автоматически күчә. Бик җайлы сәгать инде. Әвәл бер шушы сәгать аркасында безнең зур тавышлар чыккан иде. Синеке алда, минеке артта дип. Менә бу сәгать точно, җәри точно әйтеп тора бөтен биш вакыт намазны. Аны температурасы да бар, бөтен нәрсәсе, әлхәмдулилла менә. Шуның өчен инде миңа тагы насыйп булса, нәрсә әйтмәк телим инде мин Умра хаҗына барырга. Бу тоже бик менә аннан алып кайттым инде бу китапларны менә мәчеткә инде китап садакадан. Берсе Мәдинә шәһәре, берсе Мәккә шәһәре. Менә боларны тегеннән бер мәчеткә истәлек булсын дип, даже пәйгамбәребезнең шушы каберенә кереп тә безгә Ра дигән урын бар, менә намаз укып чыгарга насыйп булды. Каберләренә кереп тә, анда инде бик озак очырттырып, 4 сәгать кердек без анда. Менә Мәдинә шәһәренең бу җирләрендә без җирдек. Биш пәйгамбәребез ни бу мәчете, әлхәмдулилла менә. Нәби мәчете пәйгамбәребезнең Мәдинә шәһәрендәге. Бик матур урыннар. Шулай итеп, боларны да бик интересно гына Аллаһ Тәгаләнең инде 10 ел эшлим мин монда хәзер бүләге булды. Мин инде әлеге дә баягы теге авыл җирендә яшим, просто гына мулла. Ни әйтмешли, ничек әйтмәк телим? Берәү намазга килеп керде дә, укыдык та шулай, икендене хәзрәт ди, синең ди хыялың бармы ди. Бармы әйтәм, минем парк ясап бетерәсем бар. Тагы нинди дим әйтәм, хаҗга бармадым, анда барып булмый әйтәм. Һәр бәяләр, суммалар бик кыйбат бит инде, бик зур. Бу шул Алланың кодрәте белән миңа бер конверт бирде дә, мә бар ди. Менә. Шулай иттереп, мин ниятләп менә шушы аның садакасы белән хаҗга барып кайттым. Әлхәмдулилла. Умра хаҗына инде без инде яңа елга кайтып җиттек. Әлхәмдулилла, бөтен лен үтеп менә умраның шартларын үтеп, анда инде тагы яхшы өч тапкыр ихрамга кердем мин. Границадан чыгып, Берсе әле үзем өчен, берсе әти өчен, берсе әнием өчен дә хаҗ кылып кайттым инде. Ул кабул була диләр, Алла кабул итсен. Менә бик ни, бу нигә инде Алланың бүләге булды инде. 10 ел дәвамында эшләп, ул бүләк тә бирде инде менә. Тагы инде менә шушында гаетләрдә бик кызу була, халык күп белә. Менә шушы кондиционерды алып куйдык монда стенада менә. Ул тоже җайлы әйбер бик каты. Бик каты җайлы әйбер. Бу кондиционер эшләп тора тоже менә. Аны да куеп киттеләр. Менә гаеттә бик тирләп утырасың, үткәргә авыррак. Менә хәзер монда нормальный һава безнең, әлхәмдүлилләһ инде менә. Шулай бүгенге көндә идәннәрен, түбәләрен авыштырдык. Бу бит инде 90 елда салынган мәчет. Идәннәр дә беткән, түбәләрдә туфраклар керттек, җылыттык нигезләрен. Бик матур инде, әлхәмдүлилләһ бүгенге көндә. Шуның өчен шатланып туя алмыйбыз. Халыкка рәхмәт инде бигрәк тә алар ни белән, ярдәме белән мәчетебез эшли инде. Утына, газына биш алар садакасы белән барабыз инде. Шуның өчен дә үзебез дә аларга бүләк ясадык. Шушы тактасын менә кәфеннәрен бесплат бирәбез инде Алла теләсә. Менә аларга ярдәм итәбез. Шул мулланың эше инде үзегез беләсез, МЧС кебек торасың, бер дә любой бер мәет булырга может. Биш вакыт монда безгә Аллаһ җыртырга килеп, җәмәгать намазы укытырга кирәк, обязательно шулай бит инде. Төрле хәлләр, төрле ниләр, менә шушында инде гел готовый булырга тиеш. Авырга да ярамый, шушы эшне алып барырга кирәк. Әлхәмдүлилләһ, но савыклы эш. Аллаһ Тәгаләнең кодрәте белән бара инде бу. Минем дингә килүем дә инде бик интересно гына булды. Әби абыстай дим инде, әби бер шул Ихлас сүрәсен, аннары бер Әлхәм сүрәсен дә калдырып, Фатиха сүрәсен инде бу сиңа җитә дип. Мин шул заводта эшләп йөргәндә шул 13 елда сокращение эләктем. 14-нең башында пенсиягә бер биш ай калгач инде. Анда ул заманда сокращениелар китте. Шулай иттереп мин хәзер чыктым да инде. Бу Чыккач, мине чыгарган кешеләрне Аллаһ Тәгалә бик каты зур наказание биреп алды. Исем китте, ике атнадан бөтенесе минем шушы эштә катнашкан кешеләрне бик зур наказание бирде. Бармакларын издерделәр. Шулай итеп, и аннары инде мин куркып калдым бик каты. Әйтәм, бу Аллаһның кодрәте белән эшләнде бит инде бу әйберләр. Монда инде мин мәдрәсәгә баргач кына белдем, что кыйрсытылган кешенең Догасы кабул була мәзлүм кешенең. Әти-әнинең баласына догасы кабул була. И юлчының, мосафирның дога кабул була. Менә мин шуннан уйлап алдым, кара, мине кыерсыттылар алар, биш ай калгач, әйтәм, шушы эштән чыгардылар, гомер буе эшләгән заводтан. И менә шушы әйбер килеп чыккач, мин бик каты куркып калдым инде. Аннан соң инде хәр чыктым да шул авыл мулласы инде ул шофер гына инде, син мәдрәсәдә укыйсың дип, миңа инде бөтен мәчетнең садакаларын, документларын китерде дә бирде. Вот шуннан бирле инде мин хәр 16 елдан бирле монда имам хатип булып эшлим инде. Һәр 10 ел булды, әлхәмдүлилләһ менә. Бик күп эшләр эшләдек. Зиратларыбыз бик начар хәлдә иде, бик катанда, бик хәр матур инде чистарды, куатларын чистартып ниттек. Бик ни запущенный, бик каты. Ике зиратны да чистарттык әле. Шушы Абдусалам Ахун зиратын да чистарттык менә. Халык бәрдән безнең булышалар, Аллага шөкер, әлхәмдүлилләһ. Хәр инде менә чыгарбыз ашказан, ашха тагы төзедек инде ашханә төзедек. Монда бит инде ифтарлар үткәреп, халыкны җәлеп итеп менә шулай. Тоже бик яхшы. Менә инде каршыда балалар мәйданчыгы. Ул тоже сельсовет ярдәм итте, бик каты рәхмәтле. Балалар киләсең, уже дингә тарттылар, шушында уйныйлар җәй буе. Инде минем белән дә әссәламәлейкүм, хәзрәт дип күрешкәч күңелле. Действительно, аларны дингә тартырга инде. Безнең иң беренче инде Алланың рәхмәтенә ел шу булса, икенчесе догачы бала калдыру инде менә. Үзебездән соң догачы балалар калдырырга кирәк. Хәер инде барыбыз Алла теләсә менә ашханага кереп чыгарбыз, карарбыз. Менә бу инде Алла йорты. Әлхәмдүлилләһ. Бик матур. Тагы инде монда бик күп шул килгән ходта инде юл югые, юлга зур сумма биреп мәчеткә юл китердек, балчыгые, ни, шушы юл югые менә юл төзеттек. Аннан соң инде су керттек. Тәһарәтләмә югые, аны төзедек. Тәһарәтләмә булды, Аллага шөкер. Ул мәчеттә беренче кирәкле әйбер, юл белән менә шушы су кертү булды инде. Безнең әлхәмдүлилләһ. Менә монда инде укулар бара. Монда менә әлхәмдүлилләһ шушында укыталар, шушында язалар, парталарыбыз да бар, менә шулай халык укый, әлхәмдүлилләһ инде менә. Бик матур. Хәр чабабыз дальше. Менә шуның өчен инде бу инде безнең менә тәһарәтнамә инде безнең монда хәзер. Хәзер менә моннан гына менә шул менә аяк юрга да бөтен условия шуннан гына менә бик матур. Әлхәмдүлилләһ, бик җайлы, тоже менә. Кайнар салкын су бар, бойлер эшләп тора монда. Менә ул бик җайлы инде. Мәчеттә иң беренче кирәк әйбер инде бу безнең. Хәер инде менә шушы Корбан гаетләрендә инде безнең артык шулай кайсы берәр ботын да китерә, менә шулай морозильник алып куйдык инде. Шушы итләр белән инде без ифтарлар үткәрәбез, бәйрәмнәр үткәрәбез дини. Әлхәмдүлилләһ, үзебезнең ит тә бар дип әйтмәк телим инде. Аллаһ Тәгалә биреп тора. Һәр чыгабыз дальше. Чыгабыз. Шулай. Аллаһу мине әсәлүкә мин фәлликәл газим. Хәзер. Ә, ашханә карыйбыз. Менә монда инде безнең ашханәгә аерым юл, тоже моннан да кереп була. И моннан кереп китәбез ашханәгә безнең Алла теләсә. Менә, менә. Менә монда бу җылы бүлмә инде безнең, әлхәмдулиллаһ. Бусы безнең инде газ керде менә, шатлык зур, котельный безнең, әлхәмдулиллаһ бу менә. Монда газ пичләр тора, бөтен нәрсә эшләп тора, әлхәмдулиллаһ. Бик яхшы. Действительно, электр белән җиңеп булмый, газ белән җайлы. Моны кертергә тырышырга инде, но фирмерга әзер савытлары барып торсын, менә шул суммага газның ниләре, оборудованиеләре бик килде. Дога кылып торабыз инде, ул фирма менә үлеп китте безнең. Менә бу ашказаныбыз, без ашханә инде безнең бик җайлы. Башта бу кыска кечкенә генә яртылаш менә. Зимний вариант кына, аны зурайтып зимний вариант ясадык инде монда. Менә, әлхәмдүлилләһ. Монда 80 кеше сыя. Халык шушында Коръән укыйбыз, догалар кылабыз, ифтарлар үткәрәбез монда. Җыл кышлар инде гел ягып жатмастан эконом булыр да менә шушындый конвекторлар куйдык. Алар бер ярты көндә җылына да куя. 25 градус ясыйлар менә алар белән генә җылытабыз инде. Гел ягып жатмастан эконом ясап. Монда инде безнең менә самавырларыбыз. Болар инде берсенә 30 литр керә, берсенә 10 литр, 5 литр. Болар автоматически кабынып торалар, учук кебек эшләп торалар. Кайнап тора, җитә халыкка, әлхәмдулиллаһ. Монда инде безнең кухня безнең хәзер. Менә. Менә. Бик җайлы, су кергән, су чыккан кухняның газ плитәсе бар, баллон белән эшли. Болар инде менә пылау пешерергә, булса аш пешерергә, бөтен савыт-сабаларыбыз бар, әлхәмдулиллаһ. Утыннарыбыз да бар, менә бик мул тормышыбыз. Шул хәл җайлы монда, менә. Бу инде хәр корбан гаетендә менә шул корбаннар узгач, Алла теләсә тагы корбан ашлар үткәрәбез инде монда. Бик матур. Менә әлхәмдулиллаһ, бик җайлы. Вот. Шушы столовой булдык. Һәрбез тагын бер бик кирәкле нәрсә ясап куйдык. Безнең бит инде закон дигән нәрсә чыкты. Бөтен мәетне жарырга дип, менә моргларда әле ул бераз басылды. Хәер, Камил хәзрәткә рәхмәтле инде, мөфтиебезгә. Ул бу вопросны күтәреп чыкты. Монда бит әбиләрне, бабайларны, намазларны, укучыларны бөтенесен подряд яралар иде. Бу бу әйбергә инде без каршы чыктык муллалар барыбыз да. Потому что габрәт дигән нәрсә бар, дин дигән бит инде шушы әйберне ул криминалны гына жарылырга тиеш дип без уйлыйбыз. Шулай итеп, Камил хәзрәт моны эшләп чыкты. Хәзер бу вопросны решать иттеләр. Монда әйтәләр инде хәзер диспансера сүзгән, учетта булган, аларын тимәскә уже, все, жармаска. Без инде шул ни белгәч, моргтан турылап кайтадырык инде. Монда мәет юрга менә мәет нәмәгез булды. Аны ясадык әле бу Буа районында шундый комфортабельный мәет юу бүлмәсе юк, хәр анда керәбез менә хәзер. Ул бик җайлы, анда инде хәзер без бер 5-6 мәет юдык. Читтән алып кайталар шулай, читтән. Инде безнең бит инде мәетнең аның шарты җеназа намазы укырга кирәк. Аны инде юрга, Аллаһ хозурына тапшырырга кирәк. Менә шулай иттереп, Һәр тегендә керәбез Алла теләсә. Мәет нәмеге. Менә Алла теләсә. Алла теләсә мәет нәмеге керәбез барый моннан. Бик җайлы ансына инде безнең аерым ход керегә дә менә менә карагыз әле. Менә. Бу ике ишек тә ачыла, бик җайлы. Менә монда кереп китәбез дә, әлхәмдулиллаһ. Бик җайлы инде бу. Монда безнең инде Мәетне алып чыгып, монда кәфенлибез. Менә кәфеннәребез тора, пожалуйста, готовый. Иргә дә, хатынга да. Кышкы вариантка инде монда тәхлил тартабыз. Бу бүлмәдә инде. Бу бүлмә бик җылы бүлмә түгел, аның җылкычлары башта. Но моны ишекне ачкач җылы чыга. Монда инде менә теплый пуллар белән безнең менә. Менә. Бик җылы. 25-30 градус монда. И мәетне шушында җайлы гына җуабыз менә. Фартукларыбыз да бар, бөтен нәрсә дә бар безнең. Бу гаурәт томаларга инде, гаурәт томаларга бик җайлы. И менә шушындый нәрсә приспособление уйлап чыгардым, бу бик җайлы. Уже мәетнең тәненә тими. Сабыннар да тими, әшәкеләр дә тими, су канализациягә китеп бара. Менә бу монда бик җайлы урын. Безнең инде шушы үзебезнең якыннарыбызны соңгы урыны шушында инде, шуннан китәләр Аллаһ хозурына. Бик җайлы менә. Кайнар салкын су бар, шушы газ котельный артта гына шуннан килеп тора инде. Пожалуйста, бөтен условия бар монда менә. И шушындыйлар белән генә современный юабыз инде. Одноразовый халатлар киябез, галошлар менә. И алар белән эшләбез, фартуклар да бар менә. И болар белән шампуннар, жидкий мыллар белән юабыз инде хәзер. И госел кыйндырабыз моның белән тәмләткечләр салып менә комган белән. Бик уңайлы монда, бик җайлы. Менә шул хәтле. И шуннан күтәреп чыгып тегендә кәфинлибез. Әйтәм бит, бу хәр заманча яшәргә кирәк бит инде. Ну, күбесе әйтә, каршы килүчеләр дә була шулай, бу җайлы диләр. Инде кемнең өйдә юасы кирәк икән, өй вариантлары да бар безнең. Бу калаша монда тора торган, өйгә аерым бар безнең. Пожалуйста, өйдә икән, өйдә юабыз. Андый ни проблема юк. Шуның өчен бу бик җайлы нәрсә булды. Современный менә бу керер инде башка мәчетләргә дә бик җайлы нәрсә инде менә. Чисталык ни, идәндә юып чыгарга була, су китеп бара, бик җайлы. Әлхәмдулилла, Аллаһ Тәгалә ярдәм итте бу эшләрдә. Әпәт шушы халык ни белән, халыкка рәхмәтле. Шушы садака тиҗари булып барсын. Инде мин үземне дә әйтеп калдырдым, шушыннан китергә мәчеттән Алла теләсә. Менә шушында җурлар, җуучыларыбыз бар безнең. Үзем дә бу эштә катнашып йөрим инде. Бик саваплы эшләр инде алар. Кемдер эшләргә тиеш бу эшләрне, менә шулай, әлхәмдулилла. Менә бик җайлы. Бусы роликта гына менә бик. Менә бу ни? Әлхәмдулилла бик матур инде. Уңайлы, эшләр өчен уңайлы, бик каты. Әлхәмдулилла. Шулай Алла эшендә Алла ярдәм итә. Һәр вакытта да догада булырга безгә кеше кырау белгән Аллаһ Тәгалә дога кылыгыз ди, сорагыз ди, мин җавап бирермен ди. Но үзегез дә Алла юлында булырга иман китерегез ди. Менә шуның өчен Аллаһ Субхана Тәгалә әйткән бит инде, иманның хәлдә генә килә күрегез миңа дигән. Шуның өчен инде без тырышабыз, Алла теләсә бөтен шартларын үтибез, тиешле гамәлләрен эшлибез. Шул Аллаһ Тәгалә разыйлыгы разый булсын, гөнаһларны кичерсен, җәннәте белән бүләкләсен барыбызны да менә. Әлхәмдулиллаһ. Менә. Бик җайлы. Монда инде менә хәзер тагын бер мәчет янында нәрсә әйтәсе килә. Монда мин 70 ел яшәдем инде, 70 ел монда бик каты мусор ясаган айы. Менә инде главага кереп, шушы планны сорадым. Ул инде бирде 10 елга пока. Монда ибертергә ярамый, чөнки авыл халкына бирелгән ЛПХга дип подсобный хозяйство булырга тиеш инде. Ну, матур гына ни парк ясарга уйладык. Һәр Алла теләсә, монда чәчәкләр утыртабыз, куакларыбыз күтәрелә монда. Казаннан ботанический садтан алып кайтып, менә куаклар күп утырттык. И монда зур матур парк булачак, Алла теләсә. Менә инде хәзер аркаларын ясыйсы бар. Тагы инде рәшәткәләр тотып аласы бар, коймаларын менә. Һәр инде менә иртәгә өмәгә чыгалар хатыннар, шушы үләннәрен итәрбез, чистартырбыз, Алла теләсә. Монда алда чәчәкләр утырткан, җанда да чәчәкләр. Менә шундый бик матур урын булачак бу. Алла җырты янында, әлхәмдулилла инде. Безнең тегендән башта сарай күренеп тора инде менә. Бу такталар сарае монда. Үлекләргә такталар тутырган анда. Половай такталар, араталар. Менә инде ул сарай матур тормый хәзер. Без аны инде сөйләштек. Рабочилар килә июньдә, аны инде калай белән ясап, калай белән тышларга исәп. Основание әйбәт бик каты, җайлы. Моннан инде алдан Алла теләсә шушы рәшәткәләр белән тыбарбыз матур гына, тәбәнәгрәк и арка булыр матур гына. И тегеннән кыймалар белән инде нитербез Алла теләсә шул. Садака кергән саен урнаштырып барырга кирәк, чөнки ел саен бәя артып тора бит, белеп торабыз, бүген эшләмәсәң, иртәгә авыррак була. Но без алга барырга тырышабыз ел саен. Нәрсә булса да эшләп калырга кирәк, алга таба барырга кирәк. Шуның, әлхәмдулилла, менә монда стоянка ясап куйдык хәзер. Монда тоже күп машина гаеткә киләләр менә. Ифтарларга киләләр. Уже ике якта да стоянкабыз бар инде, бик яхшы. Бүген мең шөкер, әлхәмдулилла. Аллага шөкер инде. Әйтәм бит, бар да яхшы. Менә бу столовой котельныйлар күренеп тора монда бик җайлы. Ана столовойдан чыккан ниләре, пичтән торбалары, морҗалары да тора. Тик инде су савыты, шланг белән полив. Кирәк чәчәкләргә 50 метр шлангыбыз бар, шуның белән чәчәкләрне сибеп торабыз, карап торабыз инде. Тегеннән инде бер юл балалар мәйданчыгына чыга. Бик матур урын була Алла теләсә. Менә шундый ни. Елканы инде тоже бер спонсор нитте. Ул 40 елканы садакадан бирде Алла теләсә. Әҗер савапларын бирсен шулай. Куакларны да ботаническастан тагын бер спонсор таптык. Безнең авыл малае улап кайтып утырттык. Әлхәмдулилла, монда жасмин да бар, монда бөтен куак бар, имән дә бар, җүкә дә бар. Аллага шөкер, әлхәмдулилла инде. Каштан да бар монда, менә күп куак утырттык. Шуның өчен мин бүген көндә, әлхәмдулилла, халык күрә, алга барганны, эшләгәнне, и садакасын да жәлләми. Безнең инде садака ящиклар менә мәчет янында тора берсе. И тагы шушы юл кырыенда да тора инде. Әлхәмдулилла, атна саен менә җомга саен алабыз инде без аларны. И садака кереп тора, Алла биреп тора. Алла теләве белән барсы да менә шуның өчен әлхәмдулилла. Менә шулай яшәп ятабыз. Әлхәмдулилла. Мең шөкер, бүгенге көндә Алла җыртларын эшләтик, динебезне таратыйк. Бу дөнья бит инде бик кыска. Фани дөнья, э, Аллаһ Субхана Тәгалә теге дөньяда инде мәңгелек җәннәт табып әйтә Алла теләсә. Шуның өчен тырышырга кирәк, эшләргә кирәк, Аллаһның рәхмәтенә, ризалыгына ирешергә кирәк. И барыбызга да бу әйберләр насыйп булсын, сезнең белән җәннәтендә күрешергә насыйп әйләсен. Илаһи амин. Әлхәмдүлилләһ, менә бу безнең парк инде. Монда стоянка ясалды. Менә монда базалар казаннан алып кайттык инде, әлхәмдүлилләһ. Бу базаларга алда теләсә чәчәкләр утыртабыз, петунияләр менә. Менә әле бераз чәчәкләргә итәрәк. Хәзер менә монда брусчатка төзедек. Бу инде брусчаткабыз безнең ярты миллионга төште эшләгәне белән. Субханалла. Ну матурлык. Менә монда инде барсын да утыртып бардык, Аллаһка шөкер. Куатларыбыз ниләр күтәрелә ала теләсә. Монда инде безнең һәр дүрт скамейкага урын калды менә. Аларны инде дүрт скамейка менә скамейкалар куенда була була инде. Скамейкаларга заказ бирдек инде без Алла теләсә. Халыкка менә шушында чыгып утырып, балалары белән керәләр, шушы батырлыкны күреп җиргә инде. Әлхәмдулилла менә. Хәзер инде менә безнең куакларыбыз бар да яфрак жара, Аллага шөкер, менә былтыр утырттык, уже нитә берләнгәннәр. Менә монда инде уртада Алла теләсә тоже бер спонсор таптык. Спонсор үзем чәчәк утыртам ди, садак казан ди. Бик яхшы әйтәм. Һәр монда биш матур гына чәчәк булыр инде Алла теләсә. Бик матур инде менә. Монда инде менә су савыты тора. Ул бәнчеткә су кергән, чыккан. Шушы савыттан шланга белән инде безнең озын шланга бар. Сулар сибергә, чәчәкләргә була Алла теләсә. И тагын берсе нәрсә инде безнең балалар мәйданчыгына туп-туры чыгып була инде менә. Менә инде бу кыймаларны Алла теләсә тотып алырбыз инде. Садака бул кергән саен томаларбыз, матурлатырбыз Алла теләсә. Менә монда безнең һәр скамейкалар куясы калды тагы шушы скамейкалар куярга инде Алла теләсә. И монда менә паркка чыгып китеп була. Бик матур. Менә мәчетне, менә субханалла, кара, Алла җитен ничек тора. Моны монда булса имән, Җүкә дә китте. Монда төрле. Аның биркалары да бар, даже куакларның. Биркалары да бар. Монда инде безнең менә бу су савыт белән тутырабыз Алла теләсә күрә. Менә бу каршыда ике каштан инде менә. Ике каштанны утырттык мәчет каршысында алар каштаннар китте, тегесе миләш. И монда инде безнең туалет та бар балаларга, әлхәмдулилла, мына. Кирәк кеше туалетка да кереп чыга, җәйге туалет бик җайлы. Менә нинди матур, субханалла. Менә елкаларыбыз матур, кара ничек китте. Нет. Иртәгә монда инде Алла теләсә хатыннар чыгып, менә бу чәчәкләрне итеп чыгарбыз, монда буйдан буйга чәчәкләр, моногалиткалар үсеп утыралар инде. Менә Алла җыртты. Монда инде менә Корбан гаетләрендә халык күп була, балалар күп була. Бында каршы мәчетнең каршысына инде брусчаткага менә шушында өстәлләр куябыз инде. И шушы өстәлләргә балалар утыра инде менә буйдан буйга монда бик күп бала сыя. Әлхәмдулилла. Ашханәгә генә халык сыеп бетми Корбан гаетендә. Шушы балалар уйнаучы балалар барысы да кереп утыра, алар да безнең белән корбан итләр ашыйлар инде, әлхәмдулилла менә. Менә балалар мәйданчыгы да әлхәмдулилла бик бик матур менә. Мәчетебез Аллага шөкер. Менә. Менә бу ике каштанны внук туган көнне утырттым я. Һәр внук 6 яшендә инде Аллага шөкер. Ну, минем белән йөри-йөри сәҗдә кыла, намаз укый, әкрен генә нитә, булдыра. Ул ияртеп йөри башлады мин шушы мәчеткә ике внук та Аллага шөкер зур инде һәр 10 яшендә, ансы инде уразалар да тота, әлхәмдүлилләһ менә. Намазларны бөтен нәрсәне белә. Бу кечкенә дә килә уже әкрен генә сәҗдә кыла, бөтен нәрсәне булдыра. Менә шулай ияреп йөреп, ияреп, әлхәмдулилла инде менә. Менә монда балалар итеп калдырган, әлхәмдулилла. Монда инде безнең розалар утырттык без. Болар розалар китә Алла теләсә менә шушында. Мәчет тирәли монда розалар безнең. Алар моны китеп баралар инде. Әлхәмдулилла. Менә монда чәчәкләребез дә, и розалар да. Алар яфрак жарганнар уже, Алла теләсә китәләр. Менә розаларыбыз чәчәк ата монда бит. Менә бөтен розалар монда, роза. Менә монда да роза менә. Алар бик матур торалар инде. Күтәрелеп баралар алар теләсә. Менә хатыннар чыга, матурлатып китерләр. Менә шушында инде безнең өстәл була балаларга. Әлхәмдулиллаһ. Бүгенге көндә шөкер. Шөкер, менә шушы юлны торгыздык инде теге заманда иң беренче шушы юлга 100 мең сум акча бирдек садака. Бер спонсор аны җибәргән инде Казаннан. Менә шушы юлны суздык без мәчеткә. Бу урамнардан килеп булмыйдыр, бик каты ни. Су, яңгырда, нидә, хәр. Менә бу шунда стоянка ясап куйдык, монда тоже яхшы. Машиналарга бу стоянка без әйбәт инде. Бик матур. Безнең менә күлләр әдем монда хәр күл буйларын төшсәң, совсем матур инде анда күлгә төшсәң. Менә су тыкрыктан гына күл. Бик зур күлебез бар, матур күлебез, әлхәмдулилла инде бик матур. Монда буадан да килеп балыкка йөриләр. Балык эләгә монда бик каты яхшы. Кармак белән шул безнең авыл бик матур төштә урнашкан. Әлхәмдулилла. Менә бу безнең әлхәмдулилла балалар мәйданчыгы инде. Бик яхшы. Шуны авыл советы белән берлектә инде урнаштырдык. Без инде үзебез дә яшь чагында шушы мәйданда уйнап үстек барыбыз да. Волейболлар уйнап, үскәләр шунда. Хәр инде балалар тоже менә алар монда инде мәктәптән кайткач киләләр, чыгалар, барсалар шушында инде Алла теләсә. Кичкә җыелалар әле тагы. Бу үзенә бер шулар әниләре дә килә шулар балаларын ияртеп. Матур гына урыннары бар, бар менә. Качилләребез бар, бик яхшы матур, әлхәмдулиллаһ. Менә. Менә авыл советына рәхмәт, ярдәм итте. Без инде авыл советы белән берлектә эшлибез. Күп вопросларны решайтабыз. Менә зират мәсьәләләрен, ниләрен, чисталыкларын, ниләрен шулай. Әлхәмдулиллаһ. Монда инде безнең мин килгәндә мулла булып, бу мәчет безнең кишеткән эчендә утырадыр инде, биш үлән эчендә. Мин инде тримен белән чаба-чаба арып беттем. Шулай итеп бер телевизор карап утырам, карыйм, чиркәү брусчатка эчендә утыра. Ни әйтәм, әйтәм, безнең авыл мәчетләрендә ярый бит тоже брусчатка диеп. Шуны ниятләдем дә менә шушы Аллаһ Тәгалә 70 мең итте менә аңа. Шушы брусчатканы биш әйләндереп чыктык. Әлхәмдулилла менә монда. Бик Алла юлын бирде. Менә хәзер, субханалла, мәчетебез брусчатка эчендә утыра. Действительно, үлән эчендә, бик ташландык хәлдә. Ташлаттык, әле быел тагын мәчетне җылыттык. Менә шушы калайларны алып, анда утеплитель булмаган икән, утепләйттек инде. Тоже бик яхшы, җылыга эконом була инде менә. Әлхәмдулилла, менә бөтен нәрсәбез бар. Шушында инде Просто менә ничек әйтим, дога кабул булып тора, Алла ярдәм итеп тора, Алла ярдәм итмәсә, бу эшләрне эшләп булмый. Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтле иң беренче. Ул менә ярдәм иттерә, үзе булыша. Ниятләргә кирәк тә, эшләргә кирәк, главное. Менә монда әлхәмдулилла стоянкабыз бар. Менә күпме машина монда куеп була. Теге якта бер стоянка. Монда инде менә розалар чәчәк аталла терәсә, тишелгәннәр барса да, буйдан буйга роза утырттык менә. Матур торсын Алла йортлары, әлхәмдулилла. Менә шулай яшәп ятабыз. Бик яхшы. Мәчетебездә инде видеокамералар куелган, язып тора, записьлар бара, пожарный щитлар бар да тәртиптә инде. Газ обслуживаниеләрен, техобслуживание үттек инде газларның, бик яхшы, менә әлхәмдулилла. Алла теләсә, Шушында килеп сәйдә кылу ул үзе бер бәхет. Таң атканда киләсең, кошлар сайрый хәзер, бакалар сайрый, дөнья матур менә. Шул хәлдә Раббыбыз шундый матурлыкны биргән, шушындый гүзәллекне биргән, без просто кадерен белмибез. Менә мин хаҗга бардым бит инде, анда бит кым чүле, кым чул дә тау, таш, анда яшеллек юк. Менә безнең шундый искитәрлек урында яшибез. Чишмә суларыбыз кругом менә безнең. Буа тирәсендә дә күпме чишмә бар монда. Искитәрлек. Монда яшеллек, монда күлләребез, монда менә искитәрлек елгаларыбыз. Шушының кадерен белмибез без. Шушы матурлыкны күрә белмибез менә. Шуның өчен аны белер өчен күреп башка төшкә барып кайтырга кирәк. Менә шуның өчен Аллага шөкер генә диергә безгә. Температура да нормально, кышларыбыз да нормально. Менә бит инде Дагестаннар ничек юып төшерде. Яңгырлар бездә бит андый әйберләр юк, җирдә тетрәү юк. Шуның өчен дә Аллага шөкер, әлхәмдүлилләһ, тормышыбыз мең шөкер бүгенге көндә. Халык та бәхеттә яши, сәгадәттә яши. Динебезне тотабыз, әлхәмдүлилләһ. Шулай Алланың рәхмәтендә булдык барыбыз да. Алланы зикр итик, зикр итергә куша Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйткән. Е, бисмиллахир-рахманир-рахим. Я әйюхәлләзина аману зкуруллаха зикран кәсира ва саббихуху букрата ва асила ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Әй иман китереп әй иман китереп инанучылар ди. Аллаһ Тәгаләне гел истә тыгыз ди. Иртән кичен мактап зикр итегез ди. Менә без шөкер итергә кирәк бүген. Шушы тормышыбызга сугышлар бармый монда безнең тыныч, матур бит инде. Шулай бит. Менә бөтен ризыкларга кибет тулы. Адым саен бишәр метр кибет тора, аптекалар тора менә. Бүген тормыш бит инде мең шөкер. Без үстек башка тормышта бит инде. Без инде авыл малайлары, ничек үскәнне беләбез. Шуның өчен лампа яктысында үскән балалар без. Без инде пичкә ягырга, жарга юк менә. Ә бүгенге тормыш инде табыннар инде сыгылып тора хәзер. Бөтен нәрсә бар. Техника авыз йорт саен ирендә баласында монда хәр машиналар менә КАМАЗлар тора. Юлларыбыз бар, круглый год монда. Шуның өчен шөкер Аллаһ Тәгаләгә шушы дәрәҗәгә килеп җиттек. Чишмә сулары эчәбез менә бүгенге көндә авылга чишмә сулары кертә Кырлан авылыннан. Ул тоже мең шатлык. Менә шуның өчен инде мин шөкер итәм бөтен нәрсәгә. Инде барыбызга да шушы Аллаһны зикер итеп, Аллаһны табынып, иманлы булып бу дөньядан Аллаһ хозурына кайтырга язсын, җәннәтләрендә сезнең белән очрашырга язсын. Илдус хәзрәт Асадуллин. Илаһи амин. Әгузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Менә әлхәмдүлиллаһ, бисмиллаһир рахманир рахим. Кайттык чәй эчәргә. Менә шушында яшәп ятабыз инде безнең бу кухня инде хәзер Алла теләсә. Чәйләр эчәбез. Безгә инде чишмә сулары килде. Зур шатлык, главага да рәхмәт инде бик каты тырыштык. Безнең күрше авылда Кырлаңгы дигән авыл бар инде. Менә Әлхәмдүлилләһ, шуннан безгә буага да безнең аша китә чишмә суы инде. Бик тәмле су аның чишмә суы, бик әлхәмдүлилләһ. Догада булдык, шушы киңәштек иде, мәчеттә дә ничә тапкыр инде Алладан сорадык. Эх, чишмә сулары сузасы иде дип менә. Уйламаган төштән Аллаһ Тәгалә китереп бирде, хаҗын да, чишмә суын да менә. Былтыр шушы әйбер инде килде безнең. Әлхәмдүлилләһ. Менә шуның өчен инде тормышыбыз мең шөкер. Авыл тормышы теге суы кергән, туалеты өйдә мени, бөтен нәрсәсе, морозильник тулы итләребез бар, Аллага шөкер. Әле мин инде шушы көнгә хәтле 35 ел сыер асрадым. Һәр безнең инде көтүләр бетте, сыерлар бетте, авылда бер сыер калды менә. Һәр күршем былтыр инде сыердан ниттем, ник? Куллар сызлый башлады, 73 белән барам инде. Һәр эшләп булмый, авыррак эшләргә андый сыер хезмәте авыр. Шуның өчен дә күршедән сөтне алабыз, әлхәмдүлилләһ. Атна саен ике банканы кертә дә бирә менә шулай. Сөтебез дә бар, катыгыбыз да бар инде менә шулай. Шулай яшәп ятабыз. Мең шөкер, бүгенге көндә теге авыл тормышы шәһәр тормышыннан ким түгел. Минем инде рәдем генә мунча, анага да газ кергән. Теге заманда 97 елдан бирле газ керде безгә менә. Шуннан бирле без рәхәттә яшибез инде хәзер. Шәймиевка рәхмәт, рәхмәт безнең президентка. Ул инде менә Татарстанны газлатты. Бөтен авылларга газ керттерде. Әле безнең Россиядә вообще әле 50% да газ кермәгән авыллар күп менә. Бик каты, әле Мәскәү тирәләре дә кермәгән. Без инде 97 елдан бирле менә газ ягабыз. Әлхәмдүлилләһ. Шуның өчен президентыбызга зур рәхмәт. Аның тагы чиста су программасы бар. Ул да эшләп килә менә авылларга сулар суздылар, менә бу чишмә дә аның программасы. Шуның өчен дә әлхәмде, әлхәмдүлилләһ, мине ханка да рәхмәт, менә Татарстанны алып бара. Шуның өчен мең шөкер бүгенге көндә, мең шөкер. Әйтәм бит, шәһәр тормышыннан безнең авыл тормышы берни аерылмый. Без монда намного лучше яшибез. Менә хәзер бәрәңге утыртабыз, Алла теләсә, трактор килде менә. Бәрәңге инде ул кеше фай... Шул өчен инде бу тормыш иптәш инде менә әлхәмдүлилләһ. Без инде эш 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 бала үстердек без инде. Эш кыз булды, Аллага шөкер инде. Без инде диндә булгач, эш кыз бала үстергән кеше инде җәннәтнең кирәкле ишеген ачып керә дигән сигез ишеге бар җәннәтнең менә инде анда инде ул. шундый Аллаһ Субхана Тәгалә әйткән, пәйгамбәребез әйтеп калдырган шушы. Любой ишкеннән кер дигән. Аллаһка шөкер. Бүген мең шөкер, менә шулай итеп тормышыбызны күңелне төшермибез әле менә. Бройлер да алдык, бозау да алдык, сыер бетте дип тормыйбыз. Көн күрәбез, селкенәбез, эшлибез. Хәрәкәттә бәрәкәт бит инде. Аллаһ Тәгалә дә кәсеп итәргә кушкан. Шулай бит инде, мәчеттә генә утырып булмый бит инде, без вакытын аның фарызларын үтибез, барып укып кайтабыз да, көн күрәбез, Аллага шөкер менә. Мәчетебездә дә эш бара, өйдә дә эш бара, потому что, чөнки ник дисәң, без Алланың рәхмәте астында йөрибез хәзер. Аны үзең дә сизеп торасың, күңелең белә дә, исәнлегең дә бирә, иң беренче тынычлыкны бирә. И барыбызга да инде шундый мул тормышларда яшибез. Мең шөкер, Алланың рәхмәтендә булыйк. Барыбыз да ике дөнья бәхетендә булыйк, шушы балаларыбызның, пенсияләребезнең шатлык сөенечләрен күреп яшәргә насыйп әйләсен. Шушы инде бара торган сугышлар туктап китсен инде менә. Тынычлыкта, иминлектә, анда киткән солдатларыбыз да исән-имин кайтсыннар инде. Ил башлыкларында сабырлык бирсен. Менә без аларга тоже кыен бик каты җитәкчеләребезгә инде. Шулай ук инде халыкларыбызга туганлык, дуслык бирсен менә. Советлар Союзы дидек, анда ни хәтле дус яшәдек бит инде барыбыз да. Мин үзем дә армиядә хезмәт итеп кайттым, нинди нация гына булмады. Украин малайлары да бар, барыбыз да бер туган кебек хезмәт иттек менә, яшәдек ие, бер-беребезгә хөрмәт зур ие. Менә шуның өчен инде бу теге әйтмәк телим, политика дигән нәрсә бу Советлар Союзы бетүдә яхшы әйбер булмады инде менә. Действительно, бердәм, тату, матур яшәдек. Шулай итеп инде Аллага шөкер, шушы гаиләләребезгә Аллаһ Тәгалә бәхет сәгадәтен бирсен. Шулай ук инде балаларыбызга тәүфик һидәят бирсен, диндә булыйк менә шулай, Алла юлында булыйк инде. Авыруларга шифа сихәтләрен бирсен инде менә, әйтәсем килә. Шулай инде диндә булынырга Аллаһ Субхана Тәгалә туры юлын күрсәтсен, мәчет юлларын күрсәтсен, иманлы булып, иманлы яшәргә, аның рәхмәтендә яшәргә насыйп әйләсен. Барыбызга да, Илаһи амин. Мин бүгенге көнгә бик шат. Мең шөкер. Әлхәмдүлилләһ.